Чираттагы кытлау сәламе Иске Кулатка районы Иске Зеленая авылына юллана. Үзенең матур туган көнен бүген якташыбыз Хайрова Нурия Мияссяровна каршылый. Аңа 53 яшь тула. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны кызлары Римма һәм Гүзәл, кияүләре Марсель һәм Илнар котлыйлар. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты бәйрәм. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Шушы көнне дөньяга килгәнең өчен, үскәнең өчен, аннан соң безнең сөекле әтиебезне үзеңә яр иткәнең өчен, безне бар иткәнегез өчен рәхмәт сезгә. Бүгенге көндә без илдә ихтирамлы кешеләр икәнбез. Тормышта үз урыныбызны табып, шушы зур табынга бергә җыелганбыз икән, бу әлбәттә безнең генә түгел, ә сезнең дә уңышыгыз. Алма агачыннан ерак төшмәгән кебек, безгә дә үзегездә булган барлык матур сыйфатларны биргәнсез. Дөнья киңлегенә тиңлим әнкәемнең йөрәге. Әнкәй, сиңа бүләк итәм бөтен дөнья гөлләрен. Рәхмәт, әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек, борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетең булсын иде гомерлек. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр, тыныч, тигез тормыш, гөлшат яшә, озын гомер безнең теләкләр. Гомерең матур узсын, әни бәгърем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман көләч, матур булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең күңел сандыгыңа бәхет, шатлыклар тулсын. Гомеркәең аккан судай, туктаусыз озын булсын. Син бит, әни, безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Кадерле Нурия Мияссяровна, балаларыгыз ихластан сезне бүген шатлыкка күмәселәре килә. Шул сәбәпле бүләккә җыр юллыйлар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Sen sağ yere değilsen, uyumda da küngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren. Elimizge dileklerine azın bulsun ömere. Şol şeşlerenle Min dilim senin her vakit Yılmayıp yaşavanene Doğan günün bileneni Kaderlen berden beren Dilimizge dileklerine Uzun bulsun ömere Böyle giderge dip suzam Matur şeşek beyleme Min yaradan sine en
Саклы булсын